Әти һәлак. Бу кайгыдан карт нәй ташлап китте безне. Җирләдек. Карт әтәйдә ятты. Парализды, ягъни травмаслык җирләде. Без 4 ятим, инәй колхоз өчен Урманияга кайтыр төн белән җылынабыз өреп бер-беребезнең арка үзәгенә тын белән. Иң өлкәне безгә 12 яшь. Ә мин төпчек эштән узмаган, тәндә җан бар, йөрәктә ушалмаган, табаннар да әле тузмаган. Өйдә суык, яксак утын бетә. Чана тартып чиккә терәлдек, туң тәрәздән ватан сугышы булып, аш күзләре карый февральнең. Шул чак карттай ыңгырашып кына, "Üşüйсездер, бире килегез, без киләбез, җырлагыз" ди кеше, җырлаганда җылына, белегез. Караватны уратып алабыз да, без Сорурның 4000 шишмәсе, җыр сузабыз, үзебездән бигрәк карттай җылынсын дип ичмасам. Гали абзый башлый, күтәрәбез, кулыма төшкән сыман пар бу җыр, мин дә шиңлим, әле дә концертлардан читләтелгән бу җыр, ах бу җыр. Борылып өскә менәгәү, төрмәнең баскычлары, шалатыр бикле бала, кулында ачкычлары. Türmə bit ул, аны да сыйыр satmaylar. Алтыны көмеш, ләрдин артык саклайлар. Алтыны көмеш, ләрдин артык саклайлар. Җир тарихын карт сөйләгән иде, тарих җылыта безнең табанны. Фәнни хезмәт түгел, шушы җырлар алып килде үткән заманны. Казан җиңелеп 2 гасыр үткәч, Гали Рахман дигән каһарман изүчегә каршы татар халкын яуга алып чыккан яңадан. Яу кыйралган, ат сүрлегеп ауган, Рахман кулына төшкән дошманның 25 ел белән чикләгән патша мәрхәмәтсез язмыш кушканны. Бәләбәй төрмәсенең кызыл пычмак дигән пычмагыннан казынып, 17 елдан соң качкан батыр, атасына кайткан сагынып. Яңа яуга чакырып тирә-якка ран салган намусы кушканга, халык куркытылган дошманнарга тотып бирә аны куштаннар. Ах, фаҗига, нигә шулай икән? Көрәшченең язмыш мазасы халык дибез. Кем ул? Ник якламый? Сукырлыкмы аның җәзасы? Туган халкы ата-инә рухын, намусын аклап каргап шул җырны, бугауларын шәйнәп үзәр булып җырлый батыр. Менә бу җырны. Кыелгасы буйларындагы бәләбәй төрмәләре, яшь йөрәккә курку сала, караңгы бүлмәләре. Яшь йөрәккә курку сала, караңгы бүлмәләре. 17 ел ничек түзедің, әтекәйни хәл чыдадың. Күрешкәнгә 3 тәүлек юк, атылырга чыгамын. Күрешкәнгә 3 тәүлек юк, атылырга чыгамын. Елый дисәк карттай җырлый икән, кымшангандай тәгәүдәсе, салкын ничкә төшә, җир җылыткан 4 сабыйның чыбык шәүләсе. Ашыйсы да килми инде безнең, гүя җырдан тәмам көрәйдек, туң тәрәздән ватан сугышы булып, аш күзләре карый февральнең.